Исәмәт авылында игелекле гомер кичерүче безнең яраткан хезмәттәшебез Лениза Фирдәвис кызы Садикованы 50 яшьлек күркәм юбилей уңайыннан Исәмәт авылында урнашкан балалар һәм яшь үсмерләр социаль приют бүлекчәсе хезмәткәрләре ихлас күңелдән котлыйбыз. Хөрмәтле Лениза Фирдәвис кызын алтын юбилей белән котлап, иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, кырыштай ныклы сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар, бәхет телибез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел хезмәттәшебезгә киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып калуын телибез. Котлы булсын юбилеең, бәхетләрең килсен күренеп, куанычлар гына юлдаш булсын, яшә шатлыкларга төренеп. Лениза Фирдәвис кызы Садикова 1971 елның 22 ноябрь көнне Төкөй Тамак авылында туган. Мәктәпне тәмамлагач, 1987-91 елларда Минзәлә шәһәрендәге педучилищеда белем ала. Укытучы һөнәренә ия булып, туган якларына, Төкөй Тамак мәктәбенә укытырга эшкә кайта. Беренче хезмәт юлын үз авылында башлый. Яшь, матур, шибәр кызга Исәмәт авылы егете Зөлфәт гашыйк булып, Ленизаны Исәмәткә алып килә. Яшь парлар 1992 елда гөрләтеп туй ясап, дөнья көтә башлыйлар. Мәхәббәтле гаиләдә Алсу белән Динар туалар. Кызлар Алсу Уфа шәһәрендәге авыл хуҗалыгы университетында белем алып, Исәмәт авылы егете Алмаз белән кавышып, югары яркәдә яшиләр. Әти-әниләрен сөендереп, Арина исемле онык бүләк иттеләр. Уллары Динар Уфадагы нефть колледжында укып йөри. Балалары үзләренә охшап уңганнар, тырышлар, һәр вакыт әти-әниләренә ярдәм итеп торалар. Лениза Фирдәвис кызы 1992 елдан башлап 2007 елга кадәр Торачы авылындагы мәктәптә укыта. Балаларга төпле белем бирә. Мәктәп ябылгач, 2007 елның көзендә приютка килә. Менә шул елдан башлап Лениза приютта тәрбияче булып эшли. Ул балаларга дөрес тәрбия бирә. Бик күп мактау грамоталарына ия булып, бик тырышып эшли. Балалар да бик яраталар аны. Коллективта абруй, хөрмәт яулаган хезмәткәр булса, гаиләсендә уңган хуҗабикә. Бакчаларында мулдан җиләк-җимеш үстереп, бик күп төрле салатлар, компотлар эшли. Ихата тутырып кош-корт үстерәләр. Ул пешергән ризыклар, камыр ашлары бигрәк тәмле була. Яшәгән йорт-җирләре балкып, тирә-юньгә нур чәчеп тора. Тәрәз төбендә һәр вакыт аллы-гөлле чәчәкләр үсеп, чәчкә атып утыра. Тормыш иптәше Зөлфәт Фискат улы белән бик матур парлар булып, тату яшиләр алар. Тырыш, уңганнар, үрнәкле гаилә алар. Бик күп еллар буе Лениза биянасы, Зөлфәтнең әнисе Дина апа белән бергә, бик күңелле, кулга-кул тотынышып, әниле кызлы кебек бергә тату яшәделәр, бер-берсен хөрмәт иттеләр. Лениза Фирдәвис кызын туган көне белән котлап, ихлас күңелдән тыныч, тигез гомер телибез. Балаларыңның, якыннарыңның, оныкларыңның шатлыкларына төренеп яшәргә язсын. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сиңа барында, ап-ак карлар кебек бәхет яусын туган көннең һәр бер таңында. Йөрәгеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа, сәламәтлек, бар шатлыклар. Ташламасын сине бер кайчанда, бәхет белән тулы елмаю. Урап үтсен сине кайгы хәсрәт, юлларыңда булсын елмаю. Канатларын җәеп фәрештәләр җил-давылдан сине сакласын. Ходай Тәгалә үзе юлдаш булсын, юлларыңны гөлләр капласын. Кадерле Лениза Фирдәвис кызы, бүген гомер мизгелеңнең матур бәйрәме, хатын-кызның акыл туплаган асыл, иң күркәм чоры. Киләчәктә дә сиңа җан тынычлыгы, яңадан-яңа куанычлар, яраткан тормыш иптәшең Зөлфәт белән мул тормыш телибез. Әрнү сагыш белмә, гел шулай шибәр бул, изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, балаларың, оныкларың игелегендә күңелле итеп яшәргә Ходай насыйп итсен. 50 яшь ул күп тә аз да, 50 яшь ул олы юл, төрлесе булгандыр юлда, юллар җиңел булмый ул. Син җирдәге һәр нәрсәгә гашыйк,
Гашыйктанга, зәңгәр кичләргә. Син яшисең шундай матурлыкка, тагын матур бер ям өстәргә. Хезмәтең хөрмәт җимеше биргән, уңыш ачкычын тапкан кеше син. Яшлекнең үзен сүрелдермичә, гасыр буена саклар төсле син. Булсын ул 50, тулсын ул 50, бәхет бизәсен якты күңелеңнән. Яшәү ялкыны сүнә белмәсен, җырлап каршы ал тагын 50-нә. Узган елларың, үткән елларың, күпме чәчәкләр үскәннәр анда. Уйларың матур, күз карашыдай, шим кара чәчләр әле һаманда. Хөрмәтле Линиза, без сине ихлас күңелдән ихтирам итәбез һәм яратабыз. Алдагы тормышың кайгы-хәсрәтсез үтсен, эшеңдә зур уңышларга ирешеп, эшләргә язсын. Хатын-кыз гаилә бәхете теләп калабыз. Иң изге теләкләр белән Исәмәт авылында урнашкан социаль приют бүлекчәсе хезмәткәрләре һәм аларның җитәкчеләре Резида Рауль кызы Гыйзатуллина. Хөрмәтле юбилярыбыз Линиза Фирдәүс кызы, матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Фидакар хезмәтегез сезгә тагын да мул җимешләр, яңа казанышлар алып килсен. Хезмәттәшләрегез белән бердәм булып, уртак максатларга ирешеп, уңышлы эшләргә, матур яшәргә язсын. Җырыбыз сезнең хөрмәткә яңгырый. Ташыган чагы, йөрәк ялкыннары дөрләп, сүнмичә янар чагы. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Алкышлар булсын әле дә, ничек янмасын ул йөрәк, туган көн булсын әле. Язлар кебек шаулап ташып, ол гөлләргә күмелеп, безнең теләк гөлләр белән яшик бергә үрелеп. Алкышлар булсын әле дә, янмасын ул йөрәк, туган көн булсын әле. Зәңгәр күкнең кояшы сине балкытырмыш күгендә. Дуслар бүген тели сиңа 100 яшь гомер кимендә. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын ул йөрәк, туган көн булсын әле. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын ул йөрәк, туган көн булсын әле. Ничек янмасын ул йөрәк,